Кешке 9 арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Авыл хуҗалыгындагы иң заманча алымнар. Бу тракторларда йөрүе үзе рәхәт. Агроволга халыкара күргәзмәсендә нинди яңалыклар белән танышып була? Гөлназ Сәйфетдинова шул хакта. Кызу туру сәбәпле хастаханәгә йөрәк һәм кан тамыры авырулары белән мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан. Мен монда килдем 15 июньдә. Хастаханәгә олылар гына түгел, яшьләр дә мөрәҗәгать итә. Аның сәбәпләрен Шулпан Касымова ачыклады. Алар өчен бүгеннән солдат тормышы башлана. Улым, исән-сау армия хезмәтләрендә фактик исән-сау әйләнеп кайтып, яратабыз. Татарстан егетләрен хәрби хезмәткә Илдар Сафиуллин да озатып кайтты. Авыл хуҗалыгындагы иң зур вакыйгаларның берсе Казанда Агроволга 2021 халыкара күргәзмәсе ачылды. Ул бер майданда төрле экспозицияләр һәм эшлекле форумны берләштерә. Кырда иген үстерәме, төрле күрсәтәме, авыл хуҗалыгында эшләүче һәркем нәкъ менә биредә тармактагы яңалыклар белән таныша ала. Бүгенге шартларда кырлык сәбәпле республиканың 38 районындагы тәнтиш хәл игълан ителгәндә, бу аеруча да актуаль. Россиянең 30 төбәгеннән 300 оешма 10 меңнән артык белгечнең катнашуы көтелә. Тулырак Гөлназ Сәйфетдинова. Авыл хуҗалыгындагы барлык тармакларны кулачлый һәм үзенең масштабы белән гаҗәпләндерә. Ул Казан экспо мәйданнарына гына сыймыйча, якын тирәдәге кырларга кадәр җәелгән. 3 көн дәвамында биредә авыл хуҗалыгындагы барлык яңалыклар белән танышып булачак. Күргәзмәләр залы һәм 48 гектардагы тәҗрибә мәйданнары бүген гөрләп тора. Менә рапс орлыкларын тәкъдим итүчеләр Германия белән хезмәттәшлектә эшлиләр. Яңгырлы елмы, корылыкмы, төрле шартларда бу орлыктан югары уңыш алып була диләр. Представляем biz именно рапсны. Вот. Инде бу елны без беренчедән 30 тысяч гектар где-то без уже посеяли рапса. Икенче инде елларга без инде хотим уже X2, X3 ясарга, потому что безнең все равно целләр бар, күбәйтергә. Авыл хуҗалыгы техникасын җитештерүче 60лап компания чәчкечләрдән алып урып җыю техникасы суси бу җайланмаларын тәкъдим итәләр. 100 ат кешенән алып 500 ат кешенә хәллек бар. Һәм бу тракторларда йөрүе үзе рәхәт. Рулендә тотарга кирәкми, трактор үзе бара. Компьютер эшенә көйләнгән, кнопкага гына төймәгә генә басасың да. Татарстан Россиядә иң күп сөт җитештерүчеләрдән, шуңа да күргәзмә кысаларында конкурста уза. Голштейн токымлы терлекләр арасыннан берничә номинациядә иң-иңнәрен сайлап алалар. Сыерлар өчен махсус павильон төзелгән, ашаталар, юалар, савалар, бүген подиумда бозаулар. Ничек атлауларын да, моторлыгын да бәялиләр. Жюрида Венгриядән килгән белгеч. Бераз читкәрәк китсәң, тракторлар тамашасын күреп була. Тимер атларда фигурлы идарә итә белергә тиешләр. Каушаулык бардыр инде, кеше карап тора дигәндә, кырда бер үзең йөрисең бит, эшеңә беләсең дигәндә. 3 көн дәвамында эшлекле форумнарда узачак. Төп темаларның берсе азык-төлек куркынычсызлыгы. Монда мөмкинлекләрне фән белән тыгыз элемтәдә күрәләр. Күп санлы яшьләр лабораторияләре бар. Алар белән хезмәттәшлек итәргә кирәк. Безгә агросәнәгатьтә студентлар отрядын булдыру турында да уйларга кирәктер. Бу Татарстан Россия өчен дә кызыклы булачак. Авыл хуҗалыгындагы күрсәткечләр буенча Татарстан Россиядә 4нче Идел буе округында 1нче урынны алып тора. Дөрес, быелгы һава торышы тармак өчен сынау булды. Югары күрсәткечләргә галимнәр белән бергә эшләү хисабына ирешелә. Тармакның киләчәге дә шуның белән бәйле. Уңышка аяк чыла торган төрле факторлар сакланса да, алга өмет белән карый алабыз. Бүген агросәнәгатьтә орлыкчылык буенча зур максатлар куелды. Тулысынча үзебездә җитештерелгән орлыклар белән тәэмин итү. Әлегә аның 90% читтән кертелә. Фермерлар шәхси хуҗалыкларда читтә калмый, аларга ярдәм чаралары турында түгәрәк өстәлдә сөйләшәләр. Былтыргы елны без 460 миллион сумлык менә грантларны фермерларга һәм кооперативларга бирә алдык. Шуның аркасында фермерлар җитештергән продукцияны кооперативлар сатып алып, 6 миллиард ярымлык продукцияны эшкәртеп, сәүдә челтәрләренә сата алдылар. Яңалыклар белән танышу, уртак мәсьәләләрне чишү юлларын эзләү әле 2 көн дәвамында барачак. Гөлназ Сәйфетдинова, Ленар Хуҗаәхмәтов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә кагылышлы темага без әле соңрак әйләнеп кайтырбыз. Хәзер исә башка яңалыклар турында. Вертолетлар һәм кораблар төзелешендә яңа офыклар. Татарстан аны Приморье крае белән бергәләп ачарга җыена. Бүген Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Приморье краенда
Ике төбәк арасында сәүдә икътисады, фәнни техник һәм социаль мәдәни хезмәттәшлек турында килешү төзелә. Рөстәм Миннеханов Арсентьев шәһәрендә Прогресс авиация заводында да булды. Яңа К-62 һәм К-52 аллигатор вертолетлары төзелеше белән танышты. Тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Крайына эш сәфәре таң белән башланып китте. Ул бирегә вертолетта төшеп утыра. Президентны төбәк губернаторы Олег Кожемяка белән Вертолеты России холдингы җитәкчесе каршы ала. Вертолеттан төшүгә вертолетлар карарга ашыгалар. Рөстәм Миннехановка Россиядә җыелган иң яңа очкыч К-62-не күрсәтәләр. Ул төрле климатка яраклашкан, һава шартларына чыдам, 50 градус суыкта да, 45 градус эсседә дә тәүлек буе оча ала. Bütün дөньяга танылган К-52 аллигатор очкычларын Прогресс заводында җыялар. Бу вертолет танкларны, броньлы хәрби техниканы да шартлата ала. Очкычның детальләрен ясау үзенчәлекләре турында Рөстәм Миннехановка Россия вертолетлары оешмасы генераль директоры Андрей Багинский сөйләде. Качество обработки? Нет, я вижу. Нет, вот здесь, смотрите, обрезали. Здесь специально была научная работа, с ДВПУ делали. Станок по обрезке, чтобы не было Аннан соңгы утырышта ике арадагы хезмәттәшлек турында сүз барды. Товар әйләнешен арттыру планлаштырыла. Бүген Приморье краена Татарстаннан йөк машиналары, дизель ягулыгы, шиналар, медицина товарлары, дарулар кертелә. Ә Приморье краеннан безгә диңгез ризыгы кайта. Казан вертолет заводы белән элемтәләр җайга салынган. Төбәк башлыклары бүген имзалаган килешү хезмәттәшлекне тагын да ныгытырга мөмкинлек бирәчәк. Ике төбәк арасында охшаш проектлар да бар. Әйтик, безнең Ишегалды республика программасы Приморье краенда да бар. Анда 1000 Ишегалды дип атала. Рөстәм Миннеханов Татарстан белән эшлекле элемтәләрне тагын да ныгыту өчен губернаторны кунакка чакырды. Фәрүзә Мәҗитова, Давид Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Киләсе атнада Рөстәм Миннеханов Иннопром халыкара сәнәгать күргәзмәсендә катнашачак. Ул Екатеринбургта 5 июльдән 8-не кадәр узганда Россия хөкүмәте вәкилләре, төбәк җитәкчеләре, эшмәкәрләр һәм бөтен дөньядан галимнәр катнашачак. Рөстәм Миннеханов губернаторлар һәм зур компания җитәкчеләре белән очрашулар уздырыр дип планлаштырыла. Шулай ук киләсе атнада Татарстанга Венгриянең тышкы икътисади элемтәләр һәм чит ил эшләре министры килүендә көтәләр. Ул Танека базасында резин модификацияләнгән битум җитештерү заводына нигез ташы салу тантанасында катнашачак. Татарстан белән Венгрия арасында товар әйләнеше узган ел $302 миллион тәшкил иткән. Сәфәрнең максаты Танека базасында резина модификацияләнгән битум җитештерү җайланмасын төзи башлау тантанасында катнашу. Хәзерге вакытта Мол Груп компаниясе белән берлектә Танека нефть эшкәртү заводы территориясендә Мол Груп технологиясе буенча резина модификацияләнгән битум чыгару буенча уртак битум җитештерү проекты эшләнә. Казан шәһәре янындагы балалар лагерында аяныч хәл беренче мәгълүматлары буенча анда уйнаган вакытта 5нче каттан 9 яшьлек малай егылып төшә. Ул тәрәзәдәге москит челтәренә таянган. Хәзер бала хастаханәдә, авыр хәлдә. Прокуратура балалар ялын оештырганда иминлек таләпләре үтәлгәнме, шуны тикшерә. Пострадавший с различными травмами. Малайны төрле тән җәрәхәтләре белән балалар республика хастаханәсенә алып килделәр. Хәзер бала авыр хәлдә, реанимациядә ята. Табиблар аның гомерен саклап калу өчен кулларыннан килгәннең барсын да эшли. Күзәтчелек органнары балаларның җәйге ялын оештырганда иминлек һәм сәламәтлекне саклау буенча таләпләр ничек үтәлгән, шуны тикшереп башлады. Республикада йөрәк һәм кан тамыры авыруларыннан зарланып табибларга мөрәҗәгать итүчеләр артканы. Җәйге чиллә мондый чирләрне катлауландыра. Казанның 7нче хастаханәсендә генә дә хәзер көненә шундый 35 кешене кабул итәләр. Олылар гына түгел, яшьләр дә килә. Бу төр авыруларның хәле начараюга коронавирустан соңгы өзлегүләр дә сәбәпче. Сәламәтлеккә куркыныч янамасын өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Белгечләр киңәшен Чулпан Касыймова тыңлады. Гайнулла Ибрахимов берничә тапкыр инфаркт кичергән. Бу елгы эсселек бөтенләй түзәрлек түгел ди. Аның 5нче июньдә ашыгыч ярдәм машинасы белән 7нче шәһәр хастаханәсенә алып килгәннәр. Шул көнне операция ясала. Эсселәнем белән. Пульс низкий. Шуның өчен башта авыртадыр. Өстәлне куйдылар. Стимуляторны ясадылар. Менә хәзер понедельник көне чыгарга тиешмен.
Башкаланың 7-нче шәһәр хастаханәсенә йөрәк кан тамыры авырулары белән мөрәҗәгать итүчеләр 3 тапкыр арткан. Көненә 35 кешене кабул итәбез диләр. Күбесен хастаханәгә салырга туры килә. Хәзер монда бер буш палата да юк. Алар белән бергә яшьләр дә шактый. Как правило, молодые пациенты. Яшьләрнең күбесендә хроник авырулар бар, истидә алар кискенләшә. Шулай ук начар гадәтләре дә сәбәп булырга мөмкин. Исерткеч эчемлекләр куллану һәм тәмәке тартулары. Кызу көннәрдә бар кешегә дә кояш астында йөрергә һәм эшләргә ярамый, күбрәк су эчәргә кирәк һәм башка киеп йөрергә. Хәзер йөрәк кан тамыры авыруларына китерүче тагын бер сәбәп ачыкланган. Бу коронавирустан соң өзлегү дип белгечләр. Роман Вафин 3 атналық ковид йоктыра. Сауыктым гына дигәндә хәле тагын начарая. Көннәр кызу тору сәбәпле йөрәге авырта башлый. Вот как проснулся, дышать просто не мог. Йокыдан уянганда сулый алмый башладым. Инфаркт куркынышы белән хастаханәгә алып килделәр. Ярый әле бу диагноз расланмады. Табиблар коронавирус кичергәннән соң үзлегү булган ди. Хәзер организмымны тикшерәләр. Әгәр кеше үзендә хәлсезлек туя, башы авырта һәм бигрәк тә гәүдәсенең сул ягы ыюына зарлана икән, кичекмәстән табибка күренергә кирәк дип белгечләр. Бу инсультның беренче билгеләре, ә коронавирус кичергәннән соң тернәкләндерү зарур. После перенесенной коронавирусной инфекции. Ковид кичергән пациентның яңа авырулары барлыкка килергә мөмкин. Беренче чиратта йөрәккә бәрә. Бу миокардит, гипертония китереп чыгара. Шуңа эзлегүләр килеп чыкмасын өчен вакцина ясатырга киңәш итәбез. Хәзер көннәр бераз турылды, тагында истеләнгәнче прививка кадатып калырга киңәш итә кардиологлар. Шулпан Касымова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Вакцина ясатканчы нәрсәләрне белеп торырга кирәк. Бүген Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының баш инфекционисты моңа кагылышлы сорауларга җавап бирде. Инстаграмдагы туры эфирне Татарстан премьер-министры урынбасары Лейла Фазлыева алып бара. Ул күптән түгел генә үзе дә вакцина ясаткан, аны җиңел кичерү турында белдерде. Белгечләр сүзләренә караганда, антитәнчекләр вакцина ясатканнан соң 1-2 көннән барлыкка килә башлый, ләкин аны 30-45 көннән соң гына төгәл билгели алалар. Шушы вакыт эчендә кеше авырып өлгерергә дә мөмкин. Шуңа күрә вакцина ясаткач та тынычланырга ярамый, саклык чараларын күрү зарур. Халид Хайретдинов сүзләренә караганда, ковид белән авырганнан соң барлыкка килгән антитәнчекләр ярдәмендә организм 3-7 ай дәвамында чиргә каршы тора ала, шуннан соң вакцина ясатырга да була. Коронавирусная инфекция всегда риск развития тяжелых. Күпләр вакцина ясатуга караганда авыру һәм шуннан соң гына антитәнчекләр барлыкка килү яхшырак дип уйлый. Ләкин бу чирне коронавирус йоктыручыларның барысы да җиңел генә кичерми. Ахыры аяныч тәмамланган очраклар да бар. Вакцина ясатканнан соң андый хәлләр күзәтелми. Шуңа күрә уйларга кирәк. Соңгы тәүлектә Россиядә ковидтан тагын 672 кеше үлгән. Коронавирус йоктыручылар ил буенча 23 меңнән артык, Мәскәүдә авыручылар 7597 кеше, Мәскәү өлкәсендә 2000 ярымнан күбрәк, Санкт-Петербургта 1612 очрак теркәлгән. Татарстанда соңгы тәүлектә ковидтан 3 хатын-кыз үлгән, 38 кешедә коронавирус диагнозы ачыклана. 5 кеше авыруны чит илдән йоктырып кайта, 17сен хастаханәгә салалар, 21 өйдә дәвалана. Республикада бүгенге коронавирустан 546 меңнән артык кеше вакцина ясаткан, 382 меңнән артык инде икенче дозасын да ала. Казанның Кече Клыки бистәсендә яңа су үткәргеч төзеләчәк. Бу хакта безнең редакциягә бүген Водоканал оешмасыннан хәбәр иттеләр. Бистә халкының суга тилмерүе хакындагы материалны без Татарстан хәбәрләрендә 2 көнлек күрсәткән идек. Анда безгә су килгәнне төнле йокламыйча көтеп утырабыз дип зарландылар. Су юынырга да, бакчага да җитми. Хәзер Кече Клыки бистәсендә су белән тәэмин итүне яхшырту өчен зажоры, рабочие һәм Татарстан урамнарында су үткәргеч төзү планлаштырыла. Проект документларын әзерләү бара диелгән оешманың җавабында Водоканал белдергәнчә, яңа су үткәргечләр Озерная һәм Зур Кызыл урамнарына бирелә торган су күләмен арттырачак. Лотерея оештырып ятарга кирәкми. Иннополисның IT лагерында инновациягә кагылышлы булмаган гауга, балаларын ял итәргә җибәрә алмаган ата-аналар юллама сатып алдык, ә урыннар юк дип зарлана. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сентябрь айында Татарстанда Казан Digital Week 2021 халыкара форумы булачак. Аның беренчесе былтыр узган иде. Анда Россия һәм чит илдән 10 меңнән артык кеше катнашты. Чираттагысы буенча Татарстан премьер-министры Алексей Песошин утырыш уздырды. Оештыру комитеты утырышы нәтиҗәләре буенча юл хәрәкәте иминлеге оешмасы директоры Рифкат Минниханов чыгыш ясады. Премьер-министр быел әлеге чара 21-ннән алып 24 сентябрьгә кадәр узасын тәгаенләде. Ул онлайн һәм офлайн булыр дип көтелә. Чараны Россия хөкүмәте ярдәмендә Татарстан Республикасы министрлар кабинеты оештыра. Бу форум бөтен Россия цифрлы конференцияның дәвамы булып тора. Казан Digital Week уңышлы үткәннән соң бу чараны ел сайын уздыру турында карар кабул ителде.
Ауыл хуҗалыгы темасына әйләнеп кайтабыз. Агро-Волга халыкара күргәзмәсендә катнашучылар яхшы уңыш серләре белән уртаклаша. Анда Буйск химия заводының рәсми вәкиле Поволжье агросәнәгать оешмасы да үзенең инновацияле продуктларын тәкъдим итә. Дөнья базарында аларның инде 200-дан артык исемдәге товарлары бар. Повышается продуктивность, урожайность культур, которые мы стремимся вырастить и накормить Россию. Һәм Россияны генә дә түгел, Буйск химия заводы продукциясын Азия илләрендә, Кытай, Иран, Көнчыгыш Европада да югары бәялиләр. Ашламаларының 200-дән артык түре бар. Сайлау мөмкинлегенә килгәндә, органик минераль ашламаларда комплекслы, яфрактан һәм тамчылап тукландыру мөмкинлеге бирә торганнары да бар. Они имеют очень большой срок хранения. Барлык ашламалар да кырышуган күрә аларны саклау вакыты да зур. Яхшы риләр уңышны арттырырга мөмкинлек бирәләр. Заводларында елына 100 мең тонна ашлама җитештерелә. Алар Татарстан кырларында да файдаланыла. Буйск ашламасы ярдәмендә республиканың әйтик, Буа һәм Лаеш районы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре кура җир җиләкләре уңышын арттыра алган. На сегодняшний день мы представлены практически уже во всех. Россиянең алдынгы авыл хуҗалыгы төбәге булган Татарстанда безнең продукцияны югары бәяләүләренә шатбыз. Бүген республиканың бөтен районнары белән эшлибез. Лаеш, Кукмара, Лениногорск, Теләче һәм башка җирлекләрдә. Россиядәге теплица комбинатларының 70%-тан артыгы нәкъ менә Буйск заводы ашламаларыннан файдалана. Агро күргәзмәдә алар 3 июльгә кадәр булачак. Бүген Казанда егетләрне армиягә озаттылар. Россия хәрби көчләренә тагын 32 татарстанлы кушылды. Язгы чакырылышта республикадан 3000-нан артык егет солдатка китә. Ата-аналар улларын ничек озата? Коронавирус таралу куркынычы булу сәбәпле нинди шартларны үтәргә кирәк? Военкоматта Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Исән-сау армия хезмәтләрендә саф иттереп, исән-сау әйләнеп кайтып, көтәбез, яратабыз. Күзләр яшьле, сүзләр гади, әмма теләкләр йөрәк түреннән чыга. Гөлнар ханым бүген олы баласын хәрби хезмәткә озата. Төн йокысыз үтте ди. Ни дисәң дә, әниләрчә борчылу да, горурлык хисләре дә бар. Ике бала инде, иң зуры Сарифатыбыз безнең, кичкенәбез кыз бала. Теләкләр нинди инде, исән-сау хезмәт итеп кайтырга безнең янына. Безнең йөзгә кызыллык китермәскә. Һәрберсенә дә уңышлар телибез. Рифат үзен чын хәрбиләрчә тыныч тота. Иртәнге сәгать 6-да ук хәрби комиссариатка килеп җитте. Армиядан соң судья булырга тели. Юрист һөнәрендә белеме бар инде. Минем дәвәти, тидә хезмәт итте армиядә, миндә хезмәт итәм инде хәзер. Шул генә традиция бөтен гаиләбез белән. Медицин тикшерүеннән тыш егетләр коронавируска да тест тапшыра. Перед отправкой они все. Хәрби частьләргә җибәрелгәнче алар 2 көн алдан ПЦР тест тапшыра. Ягъни мондагы егетләр барысы да сау сәламәт коронавирус белән авырмый. Анализлары тискәре. Җыелу пунктына баргач яңадан тикшерү узалар. Бу хәрби комиссариаттан бүген 32 егетне озаталар. Иминлек максатыннан ата-аналар да капканың икенче ягыннан гына озатып кала. Үзе кеше итеп. Сен ират булып да хис итеп кайтсын. Әйләнә тирәсендәге дуслары, сержантлары, командирлары яхшы кешеләр булсын. Казан егетләре үзәк хәрби округта элемтәче, ракета, фәнни һәм башка гаскәрләрдә хезмәт итәчәк. Язгы чакырылышта 3000 артык Татарстанда армиягә алына. Егетләр әлеге хәрби комиссариаттан патриот үзәгенә юл тотты. Анда алардан антитәнчекләрне ачыклау өчен анализ алачаклар һәм хәрби киемнәр бирәләр. Ә инде иртәгә әлеге яшьләр Россиянең төрле төбәкләренә, төрле гаскәрләргә хәрби хезмәткә юл тотачак. 1 елдан әлеге егетләрне чын солдат буларак Казанда көтеп калалар. Илдар Сафиуллин, Ришат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Татар теле һәм әдәбияты 2 атнага 1 тапкыр укытыла. Чыгарылыш сыйныфларда бөтенләй бетерелгән. Россиянең төрле төбәкләрендә эшләүче туган тел укучылары, укытучылары үзләрендәге проблемалар белән уртаклаша. Башкалада 3 көн дәвамында милли мәгариф өлкәсендәгеләр өчен семинар үтте. Ул ел саен август киңәшмәсе алдыннан уздырыла. 25 төбәктән 150 белгеч килде. Аларны видеолемтә аша дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә сәламлый. Кунаклар төрле утырышларда фикер алыштылар. Арча районындагы мәктәп, Тукай һәм Алифба музейларында булдылар. Дәреслекләр, укытучылар җитмәү, балаларның саны кимү һәм туган тел дәресләрен арттыру турында министр Илсур Хадиуллин һәм Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов белән уртага салып сөйләштеләр. Мәгарифне үстерү институты һәр даим безнең регионнар белән эшләп килә. Укытучыларны без монда чакырабыз, алар белән эшлибез.
аларның белемнәрен күтәрәбез. Икенче юнәлеш ул яңа дәреслектәр иҗат итү. Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел һәм әдәбият институтының галимнәре безнең башлангыч сыйныфлар эчендә 9нчы сыйныфка кадәр дә инде яңа дәреслекләрне ничек дип әйтим, язып, аны мәктәпләргә җиткерү өстендә без эш алып барабыз. Иң беренче, менә шушы язылган дәреслекләрне федераль исемлеккә кертү безнең алда тора. Барны кытлык укытучыларга, туган теле, татар теле әдәбияты укытучыларына читтә яшәгән татарларыбыз тарафыннан татар теле буенча дәүләт программасын караган вакытта шунда акча чыгымнары да карап, аларны шушы максатчан укытып, аннан соң берничә елга кире кайтарып укытучы булып эшләргә этәрергә кирәк. Казан федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институтына быел 1134 студент укырга алырга планлаштыралар. Аларның 460 бюджет урыннарына, калганнары килешү нигезендә. Түләүле укуга чит ил студентлары да килергә тели, магистратурада да 130 студентка уку мөмкинлеге бирелгән. Быелгы үзгәрешләргә килгәндә абитуриентлар гаризаны уку йортларына бармыйча гына да читтән торып та тапшыра ала. 10 июльгә кадәр имтиханнарны да шулай ук онлайн режимда бирү мөмкинлеге бар. Быел шулай ук көндезге һәм читтән торып уку бүлегенә республика заказы нигезендә 150 кеше кабул итәргә уйлыйбыз. Аның 125-е көндезге бүлеккә һәм 25-е читтән торып уку бүлегенә. Алар акчаны үзләре түләмиләр. Менә бу балаларны укыткан өчен тулаем акчаны түли республика. Шуңа өстәп, һәр айны 15 мең стипендия түли көндезге бүлектә укучыларга. Татарстанда дәүләт думасына сайлауларга әзерлек дәвам итә. Иҗтимагый палатада хәзер күзәтүчеләр белән эшне көчәйтәләр. Алар 3 көн дәвамында сайлауларның гадел үтүен күзәтәчәк. Бүген Иҗтимагый палата һәм Татарстанның профсоюзлар федерациясе хезмәттәшлек турында килешүгә дә кул куйды. Хәзер һөнәр берлекләре Россиядә 800 меңнән артык кешене берләштерүче иң зур оешмаларның берсе. Иҗтимагый палата сайлауларда шулай ук төбәктәге әтиләр берлеге белән дә хезмәттәшлек итәчәк. Бүгенгә Иҗтимагый палатада күзәтүчеләр буларак 19 оешма теркәлгән. Берничә партиядән дә күзәтүчеләр җибәрергә планлаштыралар. Бу килешү буенча без аларны инде укыта да башлаганы, хәзер укулар тамамланды. Бу көннәрдә консультациялар бара һәм инде без алдагы көндә бергә сайлауга әзерләнеп, сайлауларның тыныч, ышанычлы, аларның нәтиҗәсенә шик тудырмаслык булсын дип шундый мөһим бурычлар куйдык. Важно очень обеспечить. Татарстанда сайлауларның гадел үтүен оештыру зарур. Безнең федерация әгъзалары сайлау участогында тавыш бирүнең ничек узуын күзәтә алачак. Бүген Кытайда Коммунистлар партиясе оешуга 100 елы. Бу истәлекле датаны Казанда да билгеләп үттеләр. Коммунизмга нигез салучы Владимир Ленинның музей йортында бәйрәм чарасы узды. Ачык һавада халыкара күчмә күргәзмәдә ачтылар. Анда партиянең 1 гасырлык тарихы тәкъдим ителгән. Бәйрәм чарасы Кытайның Казандагы консуллыгы тарафыннан оештырылган. Анда Илгиз Шакуров та булып кайтты. Нихао яки исәнмесез, без аларны, алар безне яхшы белә. Кытай Коммунистлар партиясенең 100 еллык юбилее уңаеннан бәйрәм Владимир Ленин исемендәге музей йортта уза, һәм бу очраклы түгел. Именно здесь молодой Ленин начал изучать капитал. Монда Ленин инкилаб идеялары белән таныша һәм революция үткәрүгә беренче адымнарын ясый. Нәкъ аның җитәкчелегендә Октябрь инкилабында җиңү яулаганнар һәм дөньяда беренче тапкыр социалистик дәүләт барлыкка килә. Бу вакыйгалар хәерче һәм җәберләнгән Кытайга марксизм, ленинизм идеяларын кертә. 1921 елдан алып 2021 елга кадәр күчмә күргәзмә халыкара статуска ия. Кызыл киләм Кытай Республикасының 100 еллык тарихы буйлап сәяхәткә чакыра. Менә шундый 2 метрлы 30 такта үткәннең иң ерак чорларына алып китә. Сез уңайнан мәгълүмат белән тыңлап та танышырга мөмкин. Кытай, рус һәм инглиз телләрендә. Кытайның Коммунистлар партиясе оешкан вакытта анда 50 әгъза булган. Хәзер фиркадә 95 миллион кеше. Белгечләр фикеренчә, бүген Кытай коммунистлары иң көчле сәясәтчеләр рәтендә. Ул 100 елның мәгълүм бер дәрәҗәсе, мәгълүм бер өлешен без бергә үттек безнең илләребез. Һәм бүген дә без бик дус алар белән һәм безнең мөнәсәбәтләребез дә бик яхшы һәм партнерлык, хезмәттәшлек тә көчле. Һәм ул шулай булырга тиеш. Чөнки Россия белән Кытай бергә булганда ул халыкара көн тәртибенә стабильлек кертә.
Күргәзмә менә шундый искиткеч җанлы музыка белән үрелеп бара. Музыкантларның сүзләренә караганда Кытай көйләре татарныкы белән бераз охшаш да икән. Ә күргәзмә үзе әле тагын 2 атна Казанда эшләячәк. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. КамАЗлар яңа җиңү яуларга юлга кузгалды. Бүген Омскида Россия-Монголия маршруты буенча донлыклы Ефәк юлы ралли старт алды. 10 этап барышында спортчылар 5000 километрдан артык котлаулы юл узачаклар. КамАЗ мастер командасы ярышка 7 экипаж әзерләгән. Безнең спортчыларның хис кичерешләре һәм максатлары турында Илдар Сафиуллин. Яңартылган машиналар катнашучыларның яңа составы 11-нче тапкыр оештырылучы Ефәк юлы ралли рейдына КамАЗ мастер командасы экипажлары һәр яклап әзер. Старт тантанасына бер көн кала барлык катнашучылар да тикшерүләр узды. Былтыр пандемия белән бәйле рәвештә узыш булмаган иде. Чаллы коллективы машиналар һәм команд составына үзгәрешләр керткән. Сейчас мы проходим технические проверки. Хәзер без тикшерүләр узабыз. Машиналар әзер, алар техник регламент буенча җыелган. Проблемалар булмас дип уйлыйм. Барысын да әйбәт үтәрбез. 2019 елда Ефәк юлында безнең КамАЗлар җиңү яулады. Ул чакта Россиядән Кытайга кадәр булган трассаны беренче Антон Шибалов экипажы узды. Андрей Каргинов һәм Айрат Мәрдиев та призлы урыннарда иде. Быел чемпионлыкны саклау катлаулырак булырды егетләр. Впереди очень пыльно, видите. Алда тузан катлаулы юллар көтә, шактый күп билгесез урыннар. Игътибарлырак булырга кирәк. Бүген машина һәм трассаны тоя белү бик тә мөһим. Ефәк юлы ралли рейды башлану уңайыннан Владимир Путин катнашучыларга тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Алда бик кызыклы мавыктыргыч ярышлар көтелә. Командаларга Россия һәм Монголия җирләре аша бурмалы трассаларны узарга туры киләчәк. Мондый шартларда осталык, көчле характер һәм үзара ярдәм итешү бик мөһим. Ярышларның гадел һәм мотор узачагына ышанам. Ярышлар бүгеннән 11 июльгә кадәр дәвам итә. Финиш Улан-Батырга билгеләнгән. 10 этап барышында раллида катнашучылар 5000 чакрымнан артык юл узарга тиеш. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. 3 июль. Татарстан Республикасы Мөслим районы үзәге. 11-нче бөтен Россия авыл сабан туя. Гүзәл табигатьле Ак елгасы буенда ат чабышлары, татарча көрәш, кызыклы уеннар, төрле төбәкләрдән җыелган шәхесләр белән очрашу, республиканың данлыклы бию ансамбльләре һәм эстрада йолдызларының күңел түреннән агылган җыр-моңнар. Зарыгып көтелгән сабан туена рәхим итегез, дуслар. Башлана сәгать 11-дә. Кадерле дуслар, мин Насреддинов Рөстәм, Черри Лойдор автомобильләр салоны сату бүлеге җитәкчесе булып эшлим. Сезне игътибарга Черри Тигет-4 бик яхшы сыйфатлы, чит илдә эшләнгән, бай комплектацияле 19 см клиренс һәм 5 еллык гарантия белән кроссоверын нибары 1 миллион 129 мең сумга сатып алырга була. 15 июльгә кадәр сатып алучыларга миннән бүләкләр. Сезне ТНВ коды белән Казан шәһәре Ярослав Гашек урамы 7-нче йорт адресы буенча көтәбез. Сенсация! Впервые в Казанском цирке. С 12 июня новая цирковая программа «Звездный круиз». Данила Мастер. Распродажа резных памятников. 202-38-32. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Күп төрле бакча чәчәкләре, химиклар мәдәният йортында 1-2 июльдә иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгышта Бугылма Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, 26 градус җылым. Төньяк көн чыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, явым-төшемнәр, температура 27 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, җылылык 28 градус. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта аяз урыны белән яңгыр явачак, температура 25 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, шулай ук яңгыр явачак, 23 градус җылым. Чистая Нурлат Мамадыш Чирмешәндә явым-төшемнәр, температура 26 градус. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый.
Миндә артроз. Балалар чит илдә операция ясау өчен түләп тә куйганнар иде. Кыйммәт булса да, уң як протез туры килмәде. Икенче операцияны көтә идем, тик кинәт кенә чит илгә чыгу шикләре ябылды. Шулай итеп мин доктор Остка килдем. Протез куярга кирәкми, хәтта авыр формалы артроз вакытында буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Бу бит бәхет. Буынны коткарып булгач, тик кызганыч доктор Остка соңрак килдем. Ике буында исән булыр иде. Мәркәзебез Казанда аяз учан болытлы, һава кыска вакытлы яңгыр явачак, көндез 24-26 градус җылы. Көнчыгыштан уртача тизлектә җил вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 68%. Җирнең магнит кырытыныч. Һава торышы турында менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.